Вайнды төшіру қиын болды ма? Вайнды төшіру қиын болманы, сөнки менің ағайдарым, апайларым, өздері блогерлар, олар меңе ярдәм итте. Һез дә ошо конкурстарда катнашып, укып барыгыз. Оттаханақ конкурсы каттым қиын болманы, сөнки меңе өлесейім де ярдәм итте. Менә кашыгып конкурсында фотоларды үлем төшерәм. Бик әбине төшерәм. Немен төшерәм? Телефон менән әле фотоаппарат менән? Телефон менән, мен фотоларды телефон менән төшерәм. Мен шигырьләрдә бала сакта язмыйм. Ә касан шигырь язуга маһирлыгыңды астың? Мен ошо Баянзар мәктәбенә килгәч, шигырьләр яза башладым. Аманатка бердем. Был шигырьләрдә һиңә язганда кем ярдәм итеште? Миңа Рәсим Равил кызы ярдәм итеште. Аманат журналына үткәрелгән конкурстар өчен зур рәхмәт. Киләсәктә төрле конкурсларда катнашасакмын. Без аманатлы булабыз. Безнең Баянзар урта мәктәбендә Аманат журналын яраткан, гомумән республика басмаларына битараф булмаган укучылар яшәй, укый. Уларның укытучылары, башлангыч класстар укытучылары, башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары, Баязитова Рәсимә Равил кызы, Карагулова Фәриза Хәмзә кызы, балаларның иҗади һәләтләрен үстерү өчен күп көч салалар. Улар менән төрле иҗади бәйгеләр оештырып, укучыларның талантларын асу, уларның төп максаттары инде. Безнең укучыларыбыз Аманат журналы оештырган барлык конкурстарда актив катнашалар. Аманат белән бергә укыйбыз, бергә яшәйбез. Киләсәктә лә безнең укучылар, мәктәп хезмәткәрләре башкорт матбугаттарына язылырлар, Аманатты укырлар дигән өметтәбез, чөнки безнең укучыларыбыз барыгы ла ошо Аманат журналын, Янчишмә гәзитен, барлык басмаларны яратып, зур кызыксыну менән укыйлар. Унда төрле конкурслар, төрле матур бүләктәр укучыларны ошо конкурсларда катнашырга ынтылыш бирәләр инде.